Biz Аллаһ Тәгалә каршындагы һәм башка теләсә нинди бурычларны соңрак үти алабыз. Һәм моның өчен безнең вакытыбыз бик күп дип уйлыйбыз. Әмма чынлыкта тормыш бик тиз үтә. Һәм вакыт без күз алдына китергәнгә караганда да тизрәк уза. Өстәвенә, безнең тормыш юлыбызда алдан күреп булмаган хәлләр вә вазгыят туарга мөмкин. Алар безгә кичә иртәгәгә кадәр кичектерелгән хәлләрне эшләргә мөмкинлек бирми. Гәрчә, моның өчен бөтен шартлар булса да, үтәргә мөмкин, әмма барысында түгел. Рамазан айында җитди сәбәпләрсез бер генә көн уразасын калдырган кеше гомер буе ураза тотса да, бу уразасы кадәр әҗер ала алмаячак. Ураза тотмаган көнегез өчен каза, ялгышыгызны аңлап, көне-төне гыйбадат кыла аласыз. Әмма Аллаһы Тәгалә үзенең кулларына шушы изге айда бүләк иткән игелекне тулыландыра алмыйсыз. Изге Рамазан ул сынап бетергесез игелек һәм мәрхәмәт айы. Бу айда Аллаһы Тәгалә тарафыннан Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям җәмәгатьчелегенә бирелгән бүләге рухи кыйммәтләренең хәзинәсе икеләтә арта. Bir хадистә Аллаһы Тәгалә илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям түбәндәгеләрне әйтеп, юкка гына игътибарны шул ай кыйммәтләренә юнәлтмәгән. Әгәр кешеләр Рамазан аеның барлык сыйфатларын белсә, аның ел буе дәвам итүен теләр иде дигән. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә бу айда безгә бүләк иткән бәһасез яхшылыкны игътибарсыз калдырмаска кирәк. Бик теләсәләр дә тулыландырып һәм кабатлап булмый торган ай.